Турнирда бердәм Россияның яшь гвардиясы Бөтен Россия сәяси партиясының Саба төбәк бүлеге, Саба муниципаль районы башкарма комитетының яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге оештыра. Финал этабына 4 җирлектән сайлап алу этапларында катнашкан 8 кеше үткән. Менә бу чемпионатның район буенча бүген именно беренче көнне уздырылу очраклы гына түгел. Бүген безнең Бердәм Россия партиясына 18 яшь. 2001 елның 1 декабрендә башта Отечество и единство дип исемләнгән партия бүген көндә Бердәм Россия партиясына 18 яшь. 3 еллык оешкан шушы спорт төре именно хәзерге яшьләрнең мәнфәгатьләрен канәгатьләндереп. Фәрит Зарипов Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Марат Галиевның районда киберфутболны үстерү максатыннан техник җиһазлар сатып алу өчен 15 000 сумлык сертификатын тапшырды. Безнең 2 ноябрь көнне әлеге Саба районы кубогына яшьләр арасында Саба муниципаль районы кубогына безнең инде илгар ителгән әлеге ярыш 2 ноябрь көнне без башлап җибәрдек менә Түбәнче авыл җирлегендә, 10 ноябрь көнне булды Сатыш авыл җирлегендә, 17 ноябрь көнне Ябылыштау һәм инде 24 ноябрь көнне безнең бу булыбызда Шәмбәрдән авыл җирлегендә һәм инде әлеге җирлекләрдә безнең 1 һәм 2 урын алган безнең финалистларыбыз бүген менә 1 декабрь көнне шушы финал уеннарында катнашалар һәм инде әлбәттә безнең җиңүчеләргә бүген Саба яшьләр спорт һәм яшьләр бүлеге исеменнән безнең бүләкләр һәм дипломнар һәм инде җиңүчегә әлбәттә кубок каралды. Хәзергә уйнаучылар җан атарлар күп булмаса да, аларның саны әкренләп үсүгә таба бара. Спортның бу төре популярлашып китсә, тулы заллар җыелыр дигән ышаныч бар. Это действительно очень интересный и новый формат для нашей молодежи, потому что это новое, не все люди у нас подготовлены физически, чтобы заниматься физическим спортом, заниматься футболом. Но вот этот новый формат, который дает новое видение, новый вектор для развития молодежи, для организации их досуга. Турнир бер форматында төркем системасы буенча үткәрелде. Читтән карап торышка гади уен сыман тоелса да, шактый үзенчәлекле. Көндәшне җиңәр өчен уйларга, тырышырга кирәк. Нәтиҗәләргә килгәндә районның иң яхшы киберфутболчысы дип Ильфан Каримуллин танылды. 2нче урында Айнур Мөхәммәтшин. Рәдис Хафизов 3нче урынны яулады. Районның яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов барлык финалистларга диплом, призерларга бүләкләр тапшырды.